Хәтердә ул тыныч айлы кичләр. Хәтердә бормалы сылуы. Онытылмый беренче саф мәхәббәт. Онытылмый агыйдел сылуы. Мине утларда яндырды да Тилмертте аерылу газабы Нигә чәчәктәй яшь гомернең Кавышу булмады азагы Яш гомернең Кавышу булмады азагы Юлларда киртәләр очратсагыз Күңелегез булсада Сиген Беренче Яраткан Ярларны Сез искә Алыгыз Яшли сиген Беренче Яраткан Ярларны Беренче Яраткан